Менә дуслар, бүген сезгә безнең исемнән һәм үземнең исемнән безне шушындый матур концерт белән куандырган өчен егетләргә рәхмәт әйтергә һәм алар белән таныштырып китәргә рөхсәт итегез. Бас гитарада авылдашыбыз Эдуард Лазарев. Шоу инструментларында яшь егетебез Артем Пурахин. Баянда Радик Кадыров. Дәрья төркеменең җитәкчесе һәм ритм гитарада Рәшит Жолдашев. Җырчыларыбыз Фәнзир Миңнегали. Һәм шушы концертыбызның хуҗасы авылдашыбыз Мөнир Гизадуллин.
Birleşikler bulmasa olabilirse. Ali benim şamarım büyük bu. Büyük bu. Ali benim şamarım kırılıp duruyor. Ağzı zamanı verirler, gelenler vermiş. Baytırı zamanı. Sonra yapmasın ya.